sen de canımdağı sürgeniyle. Жаңа yılda bir güle atla ulan eyledim. Adıları ise bizden Tatarstan'dan tanıganlarmışlar. Muhteşem Яңа yıl atmosferası. Beyramlar bilen sizni. Rahmet, sizde de şuna yok dayımlı. Яңа yıllarınızda. Pek көңілді бала, балалар. Отлично. Яңа yıl бара, балалардың яңа yılı бар, сән бәрі. Pek көңілді бара. Нинди матур ат дирбияләре. Моны шын-шыннан зур оста эшләгән бит инде. Әйдәгез әле менә шушы атның хуҗасына да килик һәм сорауны бирик. Исәнмесез? Яңа yılлар белән. Рахмет, үзіңізге шайық. Үзегез белән таныштырсагыз иде. Үзіміз белән таныштырам. Қарадоған авылынан Рашид деген абзый. Рафит абый, бу Рашид. атны үзегез шулай бизәдегезме? Атны үзіміз шулай хыялланабыз, ат жинап алган. Килегез әле күрсәтегез, ничек эшлисез бу дирбияләрне? Дирбияләрне менә булар. Һәрберсе менә айрым тадияннарны менә шулай тегеп чыгабыз. Бу Аюштарга. белән эшләдегезме? Бу белән эшләгән бит эшләгән. Шуны Машалла. хамас таттыра кирәк. Диккән сибер, диккән туарганда табыр. Сез моны яңа елларда, сабан туйларда Сабантуйда, яңа елларда. Атка бигрәк ошый, кыңгыраулар белән йөрә. Аның атында битлә сән атны сигеп булмый. Аңа ат айрым кирәк. Бу нинди ат була? Тырыш ат кирәк. Башынсы китерән кирәк. Ана курык китерән кирәк. Балачага сабантуйларда кешегәндә әзрәк менә шулай башынсы тәтә җибәрсә ул. Матур иттереп. Менә шушы оныкларга таялдыгызмы? Оныкларга таялдым инде мин. Әйдә кая утырасыз? Менә бит бәхетле оныклар. Нинди шәп бабайлары. Оныклар өчен таялып Әйдә, куйган. Муслим минем улым. Шөгылке. Улыма. Әйдә улым. Син дә утыр әле. Әйдә качка чыгыз әле. Мен Шәбәдәннән килдем, исемем Руфина була. Менә Карадуганга бәйрәмгә килдем. Бик матур бәйрәм үткәрәләр икән монда, яңа ел бәйрәме. Аллага шөкер. Менә сезнең яңа ел бәйрәменә килдем әле. Фахилә каналы. Карадуган балалары бүген чыршы бәйрәменә җыелдылар. Шулаймы? Сез кем булып киендегез? Чебеш? Үрдәк бәбкәсе? Пикачу! Шулаймы ни? Ә сез нигә киенмәдегез? Яңа еллар белән сезне. Бәйрәмгә килдегезме? Булдыргансыз, рәхмәт сезгә, яме? Бәйрәмне башлыйбызмы? Ne tamışlarasız? Beyram. Nindi beyram. Nindi beyram ütkərəbiz? Yaңа ел beyram ütkərəbiz biz. Sırsı yanında eğlenip yürüsüz ben. Bu sırsı matur mindi. Matur? Bağlar şışı. Matur. Korağız hepini sesine gidip kaybınlar. Бик күңелле, әле чыкканым юк иде. Искиткеч матур булды. Молодцы. Нәрсәсе белән ашады бу бәйрәм? Менә бөтенесе бердән булып, җырлап,
уйнап, бик әйбәт оештырганнар. Күңел яшады инде, катнашалар бар балаларга. Бик ошады Фагыйлә, бик ошады. Бик күңеле бик матур. Бу минем апаем. Субханалла. Яңа еллар белән сезне. Менә үзебезгә кутларга торадыр я. Һәр барыгызны яңа еллар белән тазалык, тынычлык, тигезлектә яшәгез. Яңа уңышлар, яңа шатлыклар, бәхетләр алып килсен. Бәхетле булыгыз һәр барчагызда. Kızı bilen kış babayına zatalar. Ondan sonra takilesi mi? Sağ olun bağlar. Gördün mü? Haydi Mokay. Haydi Madurun. Haydi. Шулай туры килгән Карадуган белән Арбаш бер тирәдә. Алар бер авыл кебек яшиләр, шулай бит? Бер авыл кебек. Ә без хәзер кая килдек? Biz менә бу безнең минем, например, туган йорт бу. Без шушында туып, 6 балабыз шунда йортта, шушы нигездә. Ә бу йортта хәзер кем яши? Монда хәй яшәмиләр инде. Менә тәнекәс яңа үй салып чыкты да монда күршегә менә. Бу төзү төпчек малайның өе бу безнең. Кереп карыйк әле. Менә кеше яшәмәгән йортлар, ләкин ул үзләренең элеккеге хуҗаларының җан җылысын саклый. Менә татар гаиләсе яшәгән йорт бу. Миш. Әнигез шунда миш кыймагы пешергәндер, шулаймы? Әнигә түгел, әби менә шушы пиштә бик тәмле боткалар пешерә торган иде. Шушында куеп, изелеп бетәр иде. Менә шушы пиштә. Ә хәзер пешереп караганыгыз юкмы? Бу арада гына хәзер генә пешкән юк инде. Шушының тәмләре әле дә авызымнан китми. Әле пешергән боткаларны. Агач элеккеге сәгатьләр. Карагыз әле нинди матур ишек. Ә бу ишек нә тигез үз куллары белән ясагандыр? Әйе, тигез ясаган. Сап сары бүрәнәләр. Менә бу йорт чыннан да элеккеге хуҗаларының күңел җылысын саклый. Bu etilen eninde Rafael Nurcan isimleri. Şu iki kişilerin balaları indi biz. Исәнмесез? İyi. Bu da kilin bu kişiler tuşuk. Менә элеккеге шкафлар. Мин хәтерлим әле. Минем әнинең йортында да шушындай наклейкалар Германиядән кайтадыр. Bu da şu Germanya'ya kaytan naklizler. Abi bizden Germanya'ya hizmet etti. Abi ne? Әнигезнең мендәрләре. Бик күркәм, субханалла. Рашат, нәрсәләр ясыйсың? Менә bütün ev rüyasında seviyorum bunu. Прекрасно менә ясап кылган янында бер. Син Рашат заказ беләнме? Туганнарыңа ясыйсыңмы? Туганнары. Заказ булса заказ да ясый. Ясамаса менә. Барсы да үз кулың белән. Буш яткан седе инде менә ясыйды. Иләнгәнме Рашат? Иләнгән. Алайы бар. Субханалла, машалла. Менә нинди уңган кешеләр яши бу авылда. Фагыйлә, bu benim indi иң төпчек инемнең ие. Әйдәгез кирип чәй эчеп чыгыйк. Кунак булбас гына. Иләрне. Аналарым да бүтән. Biz менә шулай бөтен туганнар, бөтен үз бергә җыелабыз инде. Бөтен үз бергә 25-30 кеше булабыз, балалар, ниләр белән инде. Барыбыз бергә шулай итеп кунак булып, матур итеп яшибез. Безнең Казаннан кунаклар кайта. Барыбыз бергә алар кайткач җыелабыз, менә шу апа кайткач бөтен үз бергә җыелабыз инде без. Кич булуга карамастан авыл гөрли, балалар урамда чана жуып йөриләр. Менә без килдек. Bu bizim abim, benim abimin malayı bula bu.
Шулаймы? Әне, безнең матур кызларыбыз да килә. Ишәнмесез? Без сезгә килдек кунакка. Туңдыңмы әле? Юк. Бераз гына әйме? Шул бардыңмы? Ишәнмесез? Без сезгә килдек кунакка. Рәхмәт. Рәхмәт. Әйтәләр сезне фермер дип, сыерлар тота дип. Тырышабыз инде, әзрәк маташтырабыз. Кайда тотасыз мал туарларыгызны? Азрабла инде. Әйдәгез карыгыз. Ә күптәннән шөгыльләнәсез? Алла! Усалы. 2009-да башлады. Эшләр барамы соң булай? Эшләсәк бара. Менә Рәмзис әфәнденең хуҗалыгы нинди матур сарайлар, европейский стильдә шулаймы? Әйдәгез күрсәтегез әле безгә. Нинди серләр саклыйсыз икән? Менә дуслар, авылга кайтып, үгезләр. Бигрәк күп бит булар. Үгезләр. Бигрәк Әйе. Сезне танып торалар ахры булар. Әйе, булар. Итте калган сегментальский породалар булар бездә. Бар минем обычныйлар, чернопестрылар да бар. Но ит өчен безгә монсы кулайрак. Безгә привесной бирергә кирәк инде. Баштан алган содержать итми бит безгә. Ә сезнең нинди проблемалар ишегездә буламы? Ана проблеманы ул хуҗалыгында проблемасы кем юк инде. Проблеманы җайлыгына үткәрәләр белергә кирәк бит. Ишәйтергә белергә кирәк. Biz аны тизрәк ишәйтергә тырышабыз инде, җайлап. Ул кичкенәдән 1.20 шул 180 кило үзләре инде менә бу ел кайтканда. Буларны кайтамын үзләре. Күзләре бик акыллы карап тора. Күзләре дә акыллы. Менә җайлап иртә белән сәгать 4-тә эшне башлыйбыз. Кич белән 11-дә бетерәбез инде эшне. Ә бүген көндәсен ничә башыгыз? 70 тирәсе, 70. Менә авылда яшәп 70 үгез асрарга була, бер проблема юк. Проблемасы юк түгел, проблемасы үзебез белән беләбез. Әйтмисез. Нәргә кирәк? Беренче чиратта эшне, хезмәтне яратырга кирәк. Эшне только яратсаң гына алып барып була инде. Шушыны яратып, хайваннар янында йөрсәң була. Теге булар янына чыкмыйча эшне барып булмый. Төн сайын карый менә асыймы, бугыз ашап бетерәме, моңа арттырасы бар, киметәсе булырга мөҗәт. Сез кул белән эшлисезме? Менә аның тизекләрен кем җыя? Тизекләрне бөтенсен теге хәзер элек һәр нинең абзарның тизәген ташкы белән арбаган иде. Хәзер уже җайлаштырды инде. Наклонный куйды, нигә тиеп барыр тарган. Ой, субханалла. Эшегездә инде сабырлык, уңышлар гына теләргә кал. Амин. Ашлык саклау устаты. Монда ашлык җәй көне ашлык тутыра. Теге гына курып сен тутырам инде мин. Ә техникагыз үзегезнекеме? Техникалар Аллага шөкер, бүтән үзенеке. Менә шул җайлап акчаны шитырабыз, эшкә бизнеска тыгатырабыз акчаны. Субханалла, машалла. Техникалар Менә күреп, бөтен җирдә җирим дә уңган татар җегетләренә шаккатар инде. Минем малай бар, малай менә хакида. Шул энекәшләр белән, әтиләр белән җәй буе басуда инде. Ашарга әзерләп, малга җәй буе малларга ашарга әзерлибез. Чындыр шул, яшерен батырын түгел, аны бөтен авыл халкы күрә инде безне. Ә болай киләмесең инде кулга, ничек дип әйтәләр, керем киләме? Менә шул шуклыйбыз инде керемне. Шуңа күрә абзардагы хайван басып тормасын, чтоб безгә отдачасы булсын, аны привязывайсын безгә. Әйтегез әле менә минем тыңлаучыларыма. Әгәр дә яңа эш башларга теләсәләр, нәрсәдән эшне башларга кирәк? Иң башта хайван асрыйм дисәң, удобство кирәк. Теге хайванны любой җиргә апкырып бәйләп куеп кына, аның белән эш алып барып булмый.
Любой эшкә тотынсаң, иң башта удобство кирәк. Кул астыңа эшләргә корал кирәк, техникасы кирәк. Һәм кеше дә кирәк бит әле, үзең генә эшләп булмый шулай. Кеше белән генә булмый, эшне башта үзең аңларга кирәк. Үзең аңласаң, эшне эшләтеп була кешегә. Эшне эшләтеп була аны кешегә. Аңламасаң, эшне эшләтеп булмый. Менә монда да үгезләр. Рәхәтләнеп ашап яталар. Булар кардыда торалар булар. Специально менә бу сынау үткәрәм. Нигә? Кардыда тотып карыйм. И бәйләүдә дә тотып карыйм. Специально үзем өчен ни бу? Опыт үткәрәм. Менә авыл фермерларына шулай эшләргә туры килә шундый шартларда. Нинди җылы сезнең җылы кергәнме әллә монда? Юк, бу әле бөтен әнә ишекләрне ачам. Специально Бу үгезләрдән шулай җылылык киләме әллә? Әйе, маллардан шулай җылы. Маллар белән шулай хайванның үз җылысы белән җылы. Хуҗагыз килде. Торып бастылар. Шелем. Шелем. Шелем, әнә ничек торып баса бит ул без килгәч. Әйме? Ой. Аларның кирфекләре дә ак бит. Намсы да бигрәк матур инде. Бигрәк матур бит ул. Кунакларны бик яраталар монда. Әле кичкегә ашаттыгызмы соң? Юк, әле кичкегә җитмәде вакыт. Көненә ничә тапкыр азык бирәсез? 3 мәртәбә. 3 мәртәбә. Андый әйткән көннәрдә була. Алла сакласын, конечно. Җиңел түгел инде. Сез бит Казанда укыдыгыз, шулаймы? Әйе, Казанда укыдык. Нинди институт бетердегез? Ветеринарийда укыган. Үзегезне фермер итеп күз алдына китерә идегезме әле? Дим теге булай фермер булырмын дип уйламый идем, конечно. Мондый эшләр белән эшләрмен дип. Ну, дөнья бит алай. Вакытлары үзенекене күрсәтә. Бу сезнең нәрсә? Җәйге йортмы бу? Җәйге сезон булганда. Әйдәгез әле авыл фермерлары нинди шартларда гомер кичерә икән? Менә кичкенә генә ял бүлмәсе, шулаймы? Монда нәрсәләр? Туган көннәр, яңа еллар уздырасызмы? Туганнар килгәч, дуслар килгәч. Шунда эштән соң кайбер көнне вакыт калса, ял итәбез. Балалар белән, дуслар белән, туганнар белән. Моны безнең авылның кияү егет, ипи пешерә торганда булсын, мәйтәм, шашып пешерә торган җирдә булсын дип, шулай итеп ясап бирде ул миңа. Сәлам. Муса минем малай була. Җиңелделәрме? Исмаил җиңде. Кайдан кайтты менә. Менә бу яктан мунча инде безнең. Менә бит безнең Ойлашында авыл җегетләре ничек нинди шартларда яшәп ята. Молодцы, эшләгәннең ашы да бар диләр татарлар. Менә монсы мунча инде менә бәләкәй генә, матур гына. Менә тыйнак кына авыл кешеләре яшәп яталар. Тыңлаучыларым, менә сез дә шулай үгезләр асрап авылларда яшәсәгез, шундый матур гына шартларда яшәрсез. 20 яшәсәгез, Әйе. Әмма эшләргә кирәк ди әнә хуҗа. эшләргә. Менә мунчадан соң сакын верандага эшләп китәбез шушында. Артякка карга чыгабыз. Шушында чыгып. Хәзер өйгә керәбез инде. Исәнмесез? Сезнең шуның хәле тырышлыгыгызга сокланып йөрибез. Үгезләрегезне күрдек. Исемегез ничек? Дилүзә. Галина. Без аның белән чанашудык бүген. Сезнең шуның хәтле авылыгыз күркәм. Шундый чәйләре тәмле. Әйдәгез, керегез. Нинди балтачлар бай, матур яшәп яталар. Нинди матур чыршы.
Яңа ел бәйрәмен яратасыңмы? Иә. Кайчан көтә башлыйсың инде кыш бабайны? Иә, кышы кар яугыч. Әйтәсең инде, миңа нинди бүләк алып килер икән дип шулаймы? Быел нинди бүләк сиңа бүләк иттеләр яңа елга? Кайсыбай лампа. Тукачыр. Барамысың, нәрсәләр турында сөйлисең? Сөйләмим, просто җырлар алып төрле шуларга билгеләргә. Кыймак. 20 елда кыймаклар. Ирегез эштән арып кайткач, һәр вакыт тәмле ризыклар белән каршы аласыз. Иә, Аллаһка шөкер. Пешерәбез. Менә фагыйдә килешкә тәмле бәлешләр пешердек. Кайдан белдегез минем бәлеш яратканны? Күңел сезгә инде. Нәһә шуны ашып, авыз карыйбыз. Менә кич утыручылар, яңа елның беренче атнасы, шулай бит? Яңа ел һәр вакыт шулай. Яңа елны дәвам итәргә. Яңа ел һәр вакыт шундый мул килсен, бәлешле килсен, Амин, шулай. эшләрегез уң булсын. Балтачта бик уңган булган кешеләр яши, без сокланып, Казаныбызга юл алабыз. Тормыш авыр дип зарланалар, эш юк дип зарланалар. Аллага шөкер, эшебез дә бар, җырны да яратабыз. Җырлап биеп яшәргә кирәк. Эшләгәч, ризыгыбыз да бар, тамагыбыз да тук, өстебез дә бөтен. Иренмәсә кирәк, эшләргә кирәк, и шуның өстенә җырлап биеп яшәргә кирәк. Амин. Ayında yoldan gitti, şoklara sepap öttü, bu kendisi ödülürdü, sigara bölür gitti. Koyun kaylar ko'nglimni her vaqt angladığım, nega endi bu yo'lda sigarni qolmadim. Koyun kaylar ko'nglimni her vaqt angladığım, nega endi bu yo'lda sigarni qolmadim.